Сәлем. Bu Azatlık Radyosu'nda Tatarşa Podcast. Biz bugün bu podcast'ını ide yazdırabız. Hem teması da şu ide işlev turunda bulacak. Benim bilen bugün söyleşip oturacak Aliya Sabirova. O indi 10 yılga yakın ide işlev bilen şug'ullana. Soňgy yıllarda anyň ofiste işlep garagany ýok. Anlary men özümde üýde işlew tejribe bar. Anyky köp bolmasa da hem bugünkü wazgyýatda karantin wagtynda köp ofislarynyň, uýuşmalarynyň işçilerin üýge köçürүү halinde şuşa temany köterige boldyk. Aliýa bizge öz kiňeşlerini aýtar. Selam Aliýa. Selam Elvira. Sen şynapda niçe ýyl işlisin indi ol hazır üýden gine? 11-nji ýyldan men üýge köçken edim. Şondan birli mine buldy indi menin bir ýarty ýyl işe şamasy ofiska çygyp işlegen çaklar. Şu birden bir şurakdyr indi ol. Buldy 2 ýyl elek. Kalgan wagt mine şu 9 ýyl dowamında bir üýden. Emle sen nerse bilen şugullanasyn? Sen indi köbrek tekstler bilen imi? Eýe, menim işe köçүү wagtym başta men copywriting bilen şugullana başladym. Üýden saytlar üçin tekstler ýazyw bilen indi. Anlary birniçe saytka köçüp indi bir saytdan ikinji saytka ýangalyklar lentasy alyp bardym. Anlary terjimelerge köçdüm. Hem mine tagyn şolay ýangalyklar alyp baruşy işe köçdüm indi. Siňe bu jiňelrekmi? Sen maňa ille bilen tigi ihtiýaç bulup köçdiňmi? Aňa Gaýlede üýde turarga kirek boluu sebepli işlengen iş. Balalar ýanynda turarga kirek boldy bit indi 3 bala. Kiçkinäsi kiçkine edi, mine oňa bitinde 3 ýaş bolup çygaýyndy ol men köçkende anda işe. Hazırda indi ol hazır indi 12 ýaş, zor indi ol, lekin bir mine şuşy nige kirip kalgaç, tertipke indi, turmuş tertibine könükkeş, ondan aýrylasy kelmey, bir karaganda hatda mine ofiska şygarga miken ýok miken digen soraw tutsa men şykmaw ýagyna awuşyrmyn magaýyn. bir ýakdan men de şuşy üýde işlegen kişi bolarak başta meňe bik awır boldy. Neşikdir kilenip kite almadym, joýlap kite almadym. Annar indi şu kadar könegildi. Koşakda ulim kibitkede şygasy kilmegen wagtlar bola, uramga näte şygasy da kilmey. Ulisin nişik şulay işke ýürdüm miken, irtengi 6-da turup balany sadikka iltip, anary mektepke kirtip, işke şabyp, goýtyp, anary kişki aşarga äzirlep, balalaryny üýgeşlerini işlep bik hazırki wagtda ol şunday bik awır kebek toýular meňe işke ýürü. Lekin elek başta meňe üýde oturup bik kıyın kebek edi indi. Hem bil ulydyr mene bu işte üýde oturup üýden işlew ol gaýla agzalary üçin ýaxşyrak. Mene hatan kyzynyň özü üçin nişikdir awyrrakdyr kebek. Men üýde gaýla agzalary aňlaým indi. Hatan kız bitinde ol üýdägi bütün eýber üçin jogap bere turan kişi. Ol indi birer nerse kirek bolsa any izlep de tapyp bere indi. Birer nerse soraw beresi bolsa da, iş işlisi bolsa da hatan kızga baryp soraýlar bit indi. Şoňa görä tigi her wagt ýanynda turgan bir приложение köp bola bit indi ol. Elbetde indi gaýla agzalaryna bik oňaýly. İratga da oňaýly, balalarga da oňaýly. Hem mening ikinci ýagy da bar, hatan kız şynlap da artık köp faýdalanýar diýip etdim indi. Ol bitinde özüniň işinde başgarga tiýiş. Äri şonuň üstüne anyň üýde bolgaç niçe bol muny işlemegen, niçe sen muny işlemegen, andy sorawlar tuwa bitinde. Sen üýde oturup niçe muny işlemedin diýen soraw tuwarga mümkin. İratda da indi balalarda da ol tiýiş kebek tiýila başlaýar. Köni boyu üýde oturup anda ipige de çygyp kirmegensiň, anda tigini de etmegensiň. Şundakda sen şuluk ofiska baryp işlegen katlog işini işlisiň, seniň tigi hyzmat hakynda şol keliş bitinde. Lekin üýde oturgaç şunday mene täsir tuwa üýdägi kişilerden. Hamalar königeler her wagt ýanda ýardamçy bolup hatan kız oturuwuna. Bu ýag bir nesi bar indi, tiskärek ýagy bu ýerine. Mene men şuşa podcast yazdyrar aldyndan o ýazdan soraşdyrgan edim. Menim ulumdan 8 ýaşlyk ol.
Мәйтәм, өйдә рәхәтме әниң белән? Бик рәхәт ди, бик рәхәт аның белән ди. Яны ди ашарга пешерә ул ди, дәрес әзерләргә ярдәм итә ди. Дәресне дә без әзерләйбез ди инде, әзерләшәбез бит инде. Кичкене кайтып дәресеңне әзерләдеңме дип кенә әйтмибез. Аннары мәйтәм, син менә без өйдә булмаганда, без кайчагаларны калдырып китәбез, анда я әбисенә, шунда ул алар рәхәтләнеп уйнап утыралар инде, үзләренең уеннары, iPadларда, гаджетларда, PlayStationнарда. Мәйтәм, без булмаганда бит син рәхәтләнеп мәктәптән кайтасың да, әни өйдә юк, PlayStationда уйный аласың рәхәтләнеп. Юк, барыбер әни өйдә булса рәхәтрәк ди. Үзебез бит инде үстек, менә без мәктәптән кайтабыз, анда өйдә беркайчан да ашарга, үзең җылытып ашыйсың. Әти-әниләр бит инде безнең белән алай утыра алмады. Я мал карап китә, я нәрсә. Минем истәре, мин 9 класста укыганда әни пенсияга чыкты минем. Һәм менә өйгә кайтуга өй җылытылган, ашарга пешкән. Әни минем укытучы иде инде. Ул кичкә чаклы педсоветларда, нәрсәләрдә бик нык күп бит инде укытучының эше. Шуңа күрә ул өйдә утыра башлагач, мин шунда гына аңладым әни өйдә булуның нинди рәхәт икәнен. Балаларны аңлыйм мин шуңа күрә. Менә сиңа алар комачауламыйлармы? Менә кичкерәк чакларда, ярый инде хәзер зурраклар, комачауламыйлармы менә? Андый ягы бар, әйе. Сөйләшеп куелганмы, менә мин фәлән вакытта эшлим һәм миңа тимәгез. Ул кичкенә вакытта бик тыңламаганнардыр да инде. Ул бит инде барыбер бер бүлмәдә утырсаң, мәсәлән, телевизорны да китереп куша инде. Үзенекен тыңлыйсы килә бит инде, карыйсы килә. Я берәр сорау белән килеп эндәшә. Бу менә бик нык фикерне туплап язып утырганда килеп эндәшсәләр, ул 3-4 тапкыр фикерне өссәләр, кыен инде. Әйтергә туры килә. Мин эшлим, пока минем янга килмитер дип инде. Сорамыйтыр, я бүленәсең дә инде, чөнки кайбер чакны бит инде тиз генә аны хәл итәргә кирәк була. Ул бала нәрсәдер анда өй эшен эшләп бетерә алмый тора, мәсәлән, шул бер сорау аркасында. Шулай бүленергә туры килә, ул ягы бар, ул яктан да кыен ягы бар аның. Бер көнне бер блогерны укыган идем, анда ул әйтә, миңа берничә ел элек яшел башлык бүләк иткәннәр иде ди. Ул китап яза икән, эшләргә утырганда шул башлыкны киеп куям ди. Балаларга әйтәм, менә бу мин әни бу башлыкны кия икән, ул күренми торган кешегә әйләнә. Һәм шул әнә шулай бер эшли башлаган, башлык киям икән, алар йөгереп керәләр минем бүлмәгә, керәләр дә, әни яшел башлыкта утыра. Чыгып китәләр, юк, монда әни юк икән, дип чыгып китәләр ди. Хәзер мин дә бер көнне менә бу карантин вакыты башлангач, балалар да мәктәпләреннән өйгә кайткач, мин бер сары чалма киеп куя башладым. Андый бер башка килмәде минем чынлыкта. Менә хәзер эшләп карый аласың. Хәзер минем алай комачаулаучы юк инде. Кызым үсте, хәзер ул бик сирәк кенә әйтә алам. Кайбер чакны шулай сорау бирә инде. Мин бик нык тырышып теге, я тиз генә язарга кирәк булганда, я бик нык уйлап язганда комачауласа, мин аңа әйтәм инде. Көтәме, әгәр дә бу сорауны көтә икән, соңыннанрак дип инде. Ул аны аңлый, бик зур хәзер. Ишләрендә алай бик ярдәм сорамый инде ул, үзе эшли. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Әле монсы ярый, менә хәзер дистанцион уку башланачак һәм бу миңа калса тагын да авыррак булачак. Өйдә эшләгән әти-әнигә үзеңнең дә эшеңне эшләргә кирәк. Анда бит әле шулай онлайн планеркалар да булырга мөмкин. Ярый, безнең бик нитми инде ул, андай булмаска мөмкин. Менә ул онлайн планеркалар булачак. Ул график, үзеңнең графигың да бик тыгыз. Өстәвенә 2 бала булса һәм 2 баланың графигын төзергә кирәк. Укытучылар белән элемтәгә чыгарга, көн дәвамында дәресләрен әзерләтергә. Менә бу эшләрдә бөтен безнең халыкка Алла ярдәм бирсен һәм аны сабырлык белән үтәргә насыйп булсын инде. Аннары син, Алия, күрдең микән безнең шулай ук танылган журналист Алсу Исмәгыйлованың өйдән эшләүчеләргә киңәшләр язган иде социаль челтәрләрдә. Мин аны укып китәсем килә монда да. Ул аның менә киңәшләрен генә укып үтәм. Нәрсә ди ул?
Иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Уңайлы эш урыны. Диван түгел, карават түгел. Диванда җәелеп утыру рәхәтләнеп йоклап китүгә сәбәп кенә булачак. Урындык һәм өстәл кирәк. Утырасыз да эшлисез. Кием уңайлы булырга тиеш. Ләкин артыгыз диванга тиюгә, сузылып ятарга ирек бирмәсен. Ул кием белән ятасы килмәсен. Халат кигән килеш эшләп булмай. Башка әйбер киегез. Чамалап, өшемәслек итеп киенегез. Өшисез икән, шәйләп аласыгыз киләчәк. Шәйләргә дип кухняга чыгасыз икән, анда мең мәшәкать килеп чыгачак. Чүпрәк тотып киштәләрне сөртеп йөргәнегезне сизми дә калачаксыз. Удаленкада кухня иң куркыныч урын. Ул магнит кебек үзенә тартып тора. Ашарга пешерүнең һәм ашауның төгәл вакытын билгеләгез һәм шул кысадан чыкмагыз. Алайса көнегез кухняда үтәчәк. Симерү дә шул кухняда башлана. Тузан белән унитаз күрмәгез. Өйдә бер бөртек тузан күрсәгез, бетте. Көнегез тузан сөртеп, унитаз агартып узачак. Эштә тузаны да, унитазы да хөкүмәтнеке, шуңа артык исегез китми. Өйдә дә шулай кабул итегез. Һәр тузан бөртеген акчагызны урлаучы монстр итеп күрегез. Тузан сөртергә керешәсез икән, акча эшли алмыйсыз. Моңарчы атнага 1-2 җыештырып кына пычракка батып үлмәгәнсездер бит. Иртән контраст душ керегез. Һич булмаса башыгызны юыгыз. Пычрактан һәм баш кышта ашыгач йокы килә. Чиста тән кешене тонуста тота. Телевизор барлыгын онытыгыз. Өйдә эшләгән акчаларыгыз бәрәкәтле булсын. Әйе. Бу әйберләрне мин укыдым. Чынлап та Алсу белән мин таныш. Ул менә мине удаленкага күчергән кеше дә шул Алсу инде. Менә ул мин ничә ел эшләдем ди бит инде. Нидә читтән торып, ул менә шушы кооперативта эшләгән һәм бик зур уңышларга ирешкән кеше. Һәм ул мине шушы кооперативка өйрәтте, үзе белән ияртте һәм мин шуңа ияреп дигәндә инде шактый гына уңышлы гына һәм миңа бик кирәк булган вакыт ул минем өчен коткару дигәндәй спасение дип әйтим инде булды ул вакытлар. Шуңа күрә мин аны гел рәхмәт белән генә искә алам. Алсуның әйткән сүзләренә минем шак кына инде җавабым дип әйтим инде, теге әзрәк комментарий дип әйтим инде. Бу менә без чынлап та Алсу да мин дә шундый рәвешле эшләп алдык. Ул теге читтә торып эшләүнең бер төре белән шөгыльләнгән булып чыга инде. Монда кооператив вакытында бер күләмдә эш бирелә дә инде текст язучы кешегә һәм ул аны ниндидер вакытка әзерләп бирергә тиеш була. Мәсәлән, сиңа дүшәмбе көне бирәләр текстны, син инде аны чәршәмбегә тапшырырга тиеш ди инде, мисал өчен. Һәм син үзеңнең вакытыңны үзең бүләсең, кайчан утырып эшләргә. Чөнки аның иртәннән кичкә чаклы дип эшләргә дигән таләбе юк бит инде. Шуңа күрә син үзеңне үзең оештырырга тиеш буласың. Монда менә шу кешенең үзен үзе оештыру сәләте бик зур әһәмияткә ия. Менә ул диванда утырып эшләү дигән якларны мин диванда утырып эшлим. Һәм кием ягыннан да үземне теге кысып, интектереп утыра торган киемнәр кигәнем юк. Бу яктан мин киресенчә моны уңай ягы дип күрәм. Рәхәтләнеп инде теләгән киемеңне киеп, теләгән йомшак урынга утырып, әгәр дә эшләргә кирәк икән инде, сиңа менә теге дедлайн дигән нәрсә бар. Син инде үзеңне җыясың да эшләп аласың инде. Кешенең бит инде активлык дигән вакыты була. Кешенең теге эшләргә сәләте көчәеп киткән вакыты була. Көннең шундый вакытында артык теге йокы килми инде, эшлисең. Минем шулай була инде. Иртән эшлисең дә 1 сәгать 2ләргә төштән соң активлык сүрелә. Шул вакытта йокы килә, мәсәлән, ул вакытта бер 15-20 минут йоклап алу да бернинди гөнаһы юк моның. Шулай эшли торган идем инде мин. Һәм менә мондый очракта менә үзең бүлгәндә эшеңнең күләмен, кайчан эшләүне үзең хәл иткәндә, бусы инде бик уңайлы балалык эшләр өчен. Мин үземнең мисалда әйтәм инде, бала мәктәптә чакта эшлисең, әйбәт итеп кенә, аннары мәктәптән соң кирәк иде музыка мәктәбенә йөрергә. Димәк, төштән соң эшләрне тәмамлап инде булган хәтле бер 3-4 сәгатьне инде шуңа бирәсең, чөнки бар илтеп куеп, анда көтеп утырып, кире кайтып китәргә кирәк иде. Бер 3 ел шамасы шулай булды мин. Аннары инде кич кайткач, кичке эшләрне әзрәк тәмамлаганнан соң тагын утырып язасың инде. Төнгә чаклы күпме йокың килмичә инде, төнгә хәтле эшли алсаң, мин белгәнемчә Алсу да ул төнгә хәтле эшли торган кеше. То есть була шундый кешеләр төнлә дә эшли ала торган. Һәм алар иртән, белмим, алар соңрак тора микән инде, төнлә утырып эшли торган. Мин алай бик төнлә утырып эшли алмыйм. Минем табигатым шундый түгелдер инде. Мин төнлә эшләмим, көндезрәк әйбәтрәк эшләнә инде минем. Менә шул икенче төре, менә минем инде теге сайтларда яңалыклар эшләдем дип әйтәм бит.
Анысында андый итеп эш көнеңне бүлә алмыйсың инде. Син иртән торасың да, синең эш көнең башка теге офиска барып йөргән эштән бик аерылмый. Чөнки син иртән беренчедән әйтәсем килә инде, баласын мәктәпкә, бакчага йөрткән кешеләр, алар иртән, мәсәлән, озак итеп йоклый алмыйлар. Син удаленкада булсаң да, офиска йөргән кебек, барыбер иртән торасың, баланы җыясың, мәктәпкә җибәрәсең. Хәтта төндә сәгать 1дә ятсаң да, барыбер торырга кирәк, барып җибәрергә кирәк бит инде. Бу ягы да бар, шуңа күрә иртән торып, вакытында эшләү ул нирәк тә, хәерлерәк тә андый вакытта. Менә хәзерге шу теге яңалыкларда эшләү, вакытында чыгарып бару вакытында шундый төрендә читтән торып эшләүнең аермасын бик күрмим. Менә бер файдасы бар, иртән син киенергә, ясанырга, юлга вакыт уздырасың бит инде. Офиска барыр өчен. Менә бу өлеше булмый, ансы үзеңә кала. Син үз теләгән эшләреңне эшли аласың, үзеңә ниндидер багышлый аласың вакытны. Аннары барыбер син утырасың сәгать 9ларда эшкә, һәм сәгать 5ләр-6лар тирәсендә хәтле эшлисең. Аннары инде эштән бушап, башка кешеләр кайтканда эштән инде автобусларда интегеп, тынчыгып дигәндәй, син инде эшеңне бетереп, тыныч кына теге үз эшләреңә тотынасың. Менә бу яктан бик яратам бу әйберне. Әйе, монысы бик яхшы ягы. Азатлык радиосы Татарча подкаст. Мин үзем дә шундый графикта булдым. Иртәнге 9дан кичке 6га кадәр эшләү графигында. Шуңа күрә минем балалар иртә торалар, мин иртүк аларны ашатып әзерләп бакчаларына, мәктәпләренә, кайсын әтисенә биреп, кайсын үзем илтеп кертеп утыртам да, һәм иртәрәк кайбер чакта мин хәтта 9га кадәр инде обед, төшке аш өчен яки кичке аш өчен нәрсәдер әзерләп, нинди әйберләрне әзерләп куям. Мәсәлән, бәрәңгене эрешеп куям, итне турап куям, һәм әкренләп инде кичке ашка шунда мәсәлән, аш пешерәсең икән, ашының суын кайната торасың, итеңне саласың, ул кайный тора. Мин кайбер чакта уйлыйм, шушының өчен булса да өйдә эшләргә кирәк икән дип. Хәтта ул синең менә шушы график булса да, иртәнге 9дан 6га кадәр офистагы кебек итеп утырсаң да, барыбер син кухняда утыра аласың, әкрен бәрәңгеңне эрешеп сала аласың, итеңне турый аласың, һәм кичке 6га синең ашың пешеп чыга. Кешеләр кайтуына, ирең эштән кайтуга, кичке аш өчен синең ашың әзер. Син мәсәлән офиста 6дан гына кайттың һәм кичәге анда ашыңны җылытып ашадың һәм иртәгә өчен син кичке 8дән 9дан гына әле пешерә генә башлыйсың. Менә мин шушы эшнең идән эшләүнең иң рәхәт әйбере шушы дип бер уйлап куйган чаклар бар иде. Тагын әйтәсе килә, менә офиста эшләүләрнең тагын бер ягы бар. Офиста эшләп утырганның да син барыбер ул вакытны 100% гел эшкә генә багышламыйсың. Менә офисларда төрле эшләрдә эшләп караган кешеләр бар бит инде. Барыбер анда сөйләшүләр, чәй эчүләр, анда планеркалар, төрле анда очрашулар, ниндидер, белмим инде, күп сүз бар инде. Бәлки мин берәрсен рәнҗетәмдер бу сүзләрем белән, ләкин чынлыкта күпчелек офисларда менә шундай бер күзәтелә. Монда инде син чиста менә эш белән шөгыльләнәсең дә, һәм шул вакытыңның бушаган вакытын үзеңә файдалы итеп үткәрәсең. Булсын ул ашарга пешерү булсын, үй җыштыру булсын, яки берәр төрле үзеңә файдалы ниндидә булса подкаст тыңлап алу булсын, видео карап алу булсын. Бөтенесе дә синең үзеңә файдага һәм син үзең сайлап аласың. Син анда, мәсәлән, офиста ниндидер видео карап утырсаң, сиңа кырын карарлар иде һәм алар бәлки ярамыйдыр да. Монда син менә төп-төгәл үзең кирәк булганча вакытыңны бүләсең һәм аның сыйфатын да үзең ачыклыйсың, билгелисең дип әйтәсе килә. Чөнки офис инде ул кеше арасында утыру, анда син нәкъ үзең булып утыра алмыйсың. Барыбер син карарга тиеш, кеше миңа ничек карар, моны дөрес сөйлим микән, моны әйтергә ярамый, моны эшләргә ярамый, барыбер ул кеше күз алдында. Монда син үзеңә үзең бирелгән, син ничек телисең шулай эшлисең. Шуңа күрә ул ягы да бар. Ләкин Аралаш җитәмез.
Менә шуңа килеп җиттем, шундый тәс килгән инде аралашу ягыннан. Аралашу ягыннан ул әйбәт инде, әгәр дә син эшләгән офиста син аңлый торган һәм син хөрмәт итә торган, сиңа кызыклы булган кешеләр арасында эшләсәң. Менә бу аралашу җитми. Менә бу аралашу ул бик нык кешене рухи яктан туендыра торган әйбер. Бу күп әйберләр барбер җанлы аралашу вакытында бер кешегә тапшырыла. Аны бернинди социаль челтәрләр дә, ниндидер телефоннан сөйләшү дә бернәрсә дә алыштыра алмый. Шуңа күрә мин аңлыйм, әгәр дә кешеләр теге шундый җирдә эшләп, гел якын күргән кешеләре арасында эшләп, әйбәт коллективта эшләгән кешеләр өйгә аерылып, теге өйдә утырып эшләргә күчкәннән соң, аларның булырга мөмкин стресс. Аны шулай дип уйлыйм, стресс бардыр дип. Әгәр дә инде андый коллектив түгел икән, коллектив сине раздражать итә икән, ничектер күп кешеләргә үртәләсең икән, андый да булырга мөмкин бит инде. Бу бераз җиңеллек бирергә мөмкин. Синең үзеңә ничек менә син ул аралашуны каян аласың, нишлисең? Бу бераз бәлки проблемадыр да инде, белмим. Мин менә шушы 9-10 ел эчендә мин бераз кешеләрдән читләштем, менә сизәм. Мин ничек итәм инде? Минем, мәсәлән, туганнар дигән категория аралашу бар бит инде, әйме? Шулардан бер кеше, менә безнең теге уртак бер төркем кеше белән уртак идеялар дигәндәй, уртак фикердәшләр, алар белән элек аралашкан, шулар арасыннан бер кеше белән аралашасың инде. Тагын каядыр ниндидер өлкәдә бөтен кеше белән дә аралашмыйсың инде. Шул өлкәдә бер кеше, бер-ике кеше кала инде, алар белән очрашып, я телефон аркылы, я теге социаль челтәрләрдә ничектер инде шушы аралашу кытлыгын күпмедер дәрәҗәдә тулыландырасың инде. Һәм минем күп теге рухи яктан дип әйтим инде, теге нәрсә дип атала инде, рухи ризыкмы? Китаплар аркылы яки китаплар укый әйтә алмыйм, кыска хикәяләр, төрле авторларның язмалары һәм иң күбесе кино инде, иң күбесе кино аркылы. Ни дәрәҗәдә ул әйбәттер, бәлки ул психологларга күренергә вакыттыр да инде, белмим, ләкин мин әлегә шул хәлдә яшим һәм үземне бик нык теге дискомфорт дип сизмим үземә. Үземне дә шул кадәр экстраверт дип әйтә алмыйм, ниндидер бик зыян күрдем һәм өйдән эшли башлаганнан соң авыр булды дип әйтә алмыйм. Ләкин кайбер чакта менә минем 8-9 еллап артык, бик 9 еллап мин Казанда әниләр чаты да аралашам. Анда без бер вакытта бәби тапкан әниләр иде инде, ул бер чорда тапкан. Без анда бер 20ләп кеше микән. Һәм мин кайбер атналарны сизәм, мин анда бер нәрсә язмыйм. Берәр атна, 2 атна берәр нәрсә язмыйм. Һәм кайбер чакта мин анда шундый активлашып китәм, һәм уйлап куям, әйтәм, миңа инде бу шул аралашу җитмәгәнлектән мин монда яза башладым бугай, миңа берәр чыгып керергә кирәк, берәрсе белән күрешеп алырга кирәк. Чатларда үзем активлаша башласам, яки Facebook'та, Instagram'da комментарийлар яза башласам, мин үземне әйтәм, миңа аралашу җитми башлады. Миңа кем беләндер булса да, кем беләндер сөйләшеп алырга кирәк, каядыр чыгып керергә кирәк. Алай да шулай. Хәзер ничектер аралашу чаралары бик күп һәм ул кадәр зыян күрәм дип әйтеп тә булмыйдыр инде хәзерге вакытта. Эш белән генә бетмичә, офиста гына түгел, офис кешеләре белән генә түгел, хәзер дөнья ачык, кем белән сөйләшәсең. Аннары офиста да бит әле, әйтәм бит, анда бөтен кеше белән дә бик теге дус булып, бик нык ачылып, бик якын аралашып йөрү, белмим, ул мөмкин микән инде. Анда да бит төрле кешеләр. Коллективта да бөтен кеше белән барыбер бик якын аралашмыйсың. Булай инде иң якын, иң туры килгән кешеләр белән аралашасың инде. Артык сарыф итмичә үзеңне кирәкмәгән аралашуларга. Үзең сайлап кына. Үзең сайлап кына. Аннары син барыбер өйдә бит инде синең гаиләң бар. Синең ирең бар, балаларың, мәсәлән, синең мисалда әйтәм инде. Әниләрең, ул да бит аралашу. Миңа калса ул да җанлы аралашу. Барыбер һәрбер бала ул шәхес. Аның кызык фикерләре була, аларның приколлары дип әйтим инде. Аларга карап та барыбер кызык алар белән аралашу.
Өйдә эшләүдә ул зур эш, кайбер вакытта ул хәтта зуррак эш тә булырга мөмкин, чөнки менә хәзер без үзебез генә өйдә утырмыйбыз, балаларны бакчаларга яки мәктәпләргә илтеп тыныч кына, йомылып кына, юрган астында гына утырып эшли алмыйбыз. Безнең белән хәзер балалар һәм бу күпмегә сузыласын әле белеп булмый. Шулай да төшенкелеккә бирелмик, гаиләләребез белән бергә булуына рәхмәт әйтик, балаларның мәнфәгатьләрен дә онытмыйк, үзебезне дә онытмыйк. Ничек тә җайланыр, көйләнер, безнең киңәшләргә колак салыгыз. Азатлык радиосы сайтында шулай ук күптән түгел психолог белән интервью чыкты. Аны да укып алыгыз. Коронавируска бәйле аерым безнең кечкенә сайтта булдырылды. Аңа да кереп чыгыгыз. Анда да безнең бөтен файдалы киңәшләр язылып барачак. Файдалы киңәшләрдә, соңгы хәбәрләр дә булачак. Безнең подкастны сез Instagramда, YouTube'да һәм кайбер башка платформаларда тыңлап була. Ярар, Алия, сиңа зур рәхмәт сөйләшүеңә безнең белән. Безнең мәчеләр, балалар тавышланмады. Өйдә яздырылса да бу подкаст әйбәт кенә килеп чыкты кебек. Безнең киләсе подкастларда шулай өйдә яздырылыр мөгаен. Рәхмәт сиңа, Алия. Сезгә дә рәхмәт, Эльвира. Мин өйдә утырган кешеләргә шуны гына киңәш итәсем килә. Һәр ситуацияны дип әйтим инде. Һәр килеп чыккан хәлнең үзенең уңай яклары була. Шул уңай якларны күреп, эшегездән тәм табып, эшегездән файда алып эшләргә ясый. Сау булыгыз. Sağ olun.